ونستعينه ونستغفره ونعوذ ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләдән хакыйкый курку белән куркыгыз, үлә күрмәгез, үлә күрегез, Аллаһка буйсынган хәлендә генә. Я әйюһен насу таку раббакум аллази халакакум мин нафси вахида ва халака минха зауҗаха ва басса минкум риҗалан кәсира ва ниса ваттакуллаһа аллази тасаалуна бихи вал архам инналлаһа кана алейкум ракиба. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Инне динне саклау өчен ысуллар бар. Ягъни Аллаһ Тәгалә безгә һидәят тәүфик бирде, безне дингә бастырды. Әмма шушы динне сакларга да кирәк, кеше диннән чыгып китәргә дә мөмкин икән. Бер галим әйткән, кеше диннән чыга ди ике сәбәпле ди. Беренчесе шөкер итмәде ди. Икенчесе диннән чыгуга чыгуына курыкмады ди. Менә шөкер итү. Безнең бит инде күп күп нимәтләр бар. Күп нимәтләр бар. Күзебез күрә, колак ишетә, сәламәтлек нимәте бар, тынычлык нимәте бар. Но самый иң күп нимәт кемгә Аллаһ Тәгалә бирә, ул Аллаһ Тәгаләнең дине икән. Ул һидаят дип атала, ул тәүфик дип атала. Аннан да зуррак бүләк юк. Чөнки ризыкны мусульманга да бирә, кәфергә дә бирә. Ә һидаят тәүфикны Аллаһ Тәгаләнең динен мусульманга гына бирә. Аңа ышанган кешегә генә бирә. И шушы Аллаһ Тәгалә безне намазга бастырды икән, без Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәргә тиешле. Без дингә үзебез басмадык. Безне дингә Аллаһ Тәгаләгә Аллаһ Тәгалә бастырды. Бәлки кем кемдедер өнди, ашта вагазны ишетә мәсәлән. Кемдер өндәү аркылы дингә килә, әмма шушы дингә килү ул сәбәпче генә була, шушы өндәүче. Ә дингә бастыручы Аллаһ Тәгалә. Без мәчеткә керә алдык икән, безне Аллаһ Тәгалә моны монда кертте. Аллаһка шөкер итәргә кирәк. Ә күпме кешеләр мәчеткә керә алмый. Әйтә, әйдә киттек мәчеткә намаз укырга, җомга дип әйтә, төрле сәбәпләр табалар инде. Моны эшләсе бар, тегене эшләсе бар. Ни өчен ул сәбәп аркылы дигән сүз монда килми дигән сүз түгел. Бу сәбәпкә карамый кеше. Просто күңелен, күңеле ятмый, мәчеткә киләсе килми моның кешенең күңеле. Ә кемне Аллаһ Тәгалә күңелен ачты икән, мәчеткә килде, шөкер итегез Аллаһка. Димәк, сиңа Аллаһ Тәгалә тели хәерлекне. Тели җомака керүен сиңа сине тели. Шул шуның өчен Аллаһ Тәгалә шөкер ит. Һәм икенчесе диннән чыгуыннан курку кирәк. Безнең куркырга тиеш. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху хәдисендә килә, ул әйтте, иманның ләззәте бар диде. Иманның ләззәтен кеше тотаячак, әгәр дә шушы өч әйбер булса. Беренчесе, Аллаһ Тәгалә сине дингә бастырды икән, шушы диннән чыгуыннан куркасың, ничек син утка сикерүгә куркасың. Менә без утка сикерүгә куркабыз бит, шулай ук диннән чыгуына курыксак, димәк, ул вакытта без ләззәтен тотаячакбыз иманның. Аннары Аллаһ Тәгаләнең һәм аның илчесен күбрәк ярату башка нәрсәгә караганда. Әти-әнигә караганда, балаларга караганда Аллаһны һәм аның илчесен күбрәк ярату. Шушы әти-әнине сиңа Аллаһ бирде, әти-әнигә сиңа Внушение ясады, э, баланы, балага рәхимле булырга. Аллаһ Тәгаләдән бөтен әйбер тора. Шуның өчен без иң беренче Аллаһны яратырга тиеш һәм аннары Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху яратырга тиеш. Аннары уже килә икенче урында әти-әни һәм башка кешеләрне инде. Менә беренчесе ысул уйлау, фикерләү Аллаһ Тәгаләнең биеклеген турында. Ул бар итүче, Ул идарә итүче Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәне бирүче. Ризык бирүче, Аллаһ Тәгалә көч иясе һәм Аллаһ Тәгалә нык. Икенчесе, бу дөньяда Аллаһның теләгәненнән башка бер нәрсә дә үтми. Аллаһ Тәгалә теләмәсә, Аллаһ та теләмәсә, кеше авыртмый. Аллаһ та теләмәсә, кеше авыртудан шифа таба алмый. Шифа Аллаһ Тәгаләнең кулында. Кешеләр авырталар, аннары тереләләр, байыйлар, байлыктан махрум калалар, дөньяга киләләр, дөньядан китәләр Аллаһ Тәгаләнең теләге белән. Аллаһ Тәгалә теләмәсә, бер әйбер дә булмый. И хәтта аятьтә килә, Аллаһ Тәгалә теләмәсә, яфрак та селкенми дигән. Безнең инде без монда килдек, без монда утырабыз, Аллаһ та теләмәсә, без монда утыра алмас идек. Иң беренче Аллаһтан теләге килә, килә, аннары безнең теләк килә. Аллаһ та теләмәсә, без бер нәрсә эшли алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә караңгы төндә, кара таш өстендә кара кырмысканы күрә һәм белә. Ул яшерен һәм ачык нәрсәләрне белә. Ике кеше булса, өченчесе Аллаһ була. Өч кеше булса, дүртенчесе Аллаһ була. Дүрт кеше булса, бишенчесе Аллаһ була. Ул безнең Раббыбыз Аллаһ Тәгалә. Ул гына гыйбадәткә лаек Аллаһ Тәгалә. Аңа бу, ул, бу дип әйтә Аллаһ Тәгалә һәм бөтен әйбер бөтенесе барга килә. Әгәр мосылман Аллаһның биеклеген таныса, ул диндә нык була дигән. Менә иң беренче диндә нык булыр өчен әйтик, әй Аллаһ Тәгалә шөкер итәргә кирәк. Аннары диннән чыгудан куркырга кирәк. Һәм аннары динне сакларга кирәк. Динне саклар өчен менә Аллаһ турында мәгълүмат кирәк, гыйлем кирәк. То, что Аллаһ Тәгалә биек зат, Ул бөтен нәрсәне булдыра. Аннан башка бер нәрсә дә үтми. Аллаһ та теләмәсә, бер нәрсә дә булмый. Аллаһ теләсә генә бөтен нәрсә дә була. Ул бул дип әйтә, бөтен нәрсә була. Әгәр дә мусульман Аллаһ Тәгаләнең биеклеген таныса, ул диндә нык була дигән. Икенчесе, Аллаһ Тәгаләне даими рәвештә зикр итү. Зикр итү Аллаһ Тәгаләне искә төшерү. Тел белән, күңел белән һәм гамәлләр белән. Тел белән без тасбих әйтәбез, зикр тасбихлар әйтәбез, Аллаһ Тәгаләне мактыйбыз, намазлар укыйбыз. Күңел белән Аллаһ Тәгаләнең биеклеген турында искә төшерәбез. Гамәлләр белән намаз укып, ураза тотып, хаҗ кылып, кешеләргә изге гамәлләр кылып, бу Аллаһ Тәгаләне без шунда искә төшерәбез. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, "Фәзкуруни әзкуркум" Мине искә төшерегез ди, мин сезне искә төшерермен ди. Уйлап карыйк, әгәр дә безнең бер дәрәҗәле кеше безне искә төшерсә, мәсәлән, фермада эшлибез икән, безне председатель искә төшерде. Почетный доска, доскага куйдылар. Безнең күңелгә рәхәт булып китә. Ә бу сине Аллаһ Тәгалә искә төшерсә, аннан да зуррак нәрсә юк. Сине Аллаһка искә төшер, Аллаһ Тәгалә сине искә төшерсә. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, мине искә төшерегез, ди, мин сезне искә төшерермен, ди. Аллаһ Тәгаләне искә төшергән саен һәр вакытта да Аллаһ Тәгалә безне искә төшерә икән. Вашкурули, миңа шөкер итегез, ди. Рәхмәт итегез, ди. Вәлә такфурун, миңа көферлек кылмагыз, ди, рәхмәтсез булмагыз, ди. Әл-Бакара сүрәсе 152 нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә. И шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә, якул Аллаһу Тәгалә, әнә гинда занни абди би ва әнә ма'ху иза закарани. Аллаһ Тәгалә әйтә кудси хәдистә, мин үземнең колым турында шулай ук уйлыйм ди, ничек минем колым минем турында уйлый ди. Мәсәлән, син авыртасың. Каты авырту эләкте сиңа. Монда шайтан вәсвәсә кыла. Әһә, мин сине Аллаһ Тәгалә ташлады. Менә син намаз укыйсың, ураза тотасың, хаҗ да кылдың, мәчеткә дә килдең. Менә кара, син ничек авыртасың. Аллаһ Тәгалә сине ташлады. Алайса бесполезно намаз укырга. Бу шайтаннан килде вәсвәсә. Бу шайтаннан килде вәсвәсә. Аллаһ Тәгалә әйтә, минем колым минем турында ничек уйлый ди, мин шундый ук булырмын ди. Юк, шул вакытта шайтанны куып, әгуду биллаһи минәш шайтанир раҗим дип, Аллаһ турында яхшы уйлар уйларга кирәк. Юк, әйтергә кирәк шайтан, Аллаһ Тәгалә мине ташламады. Аллаһ Тәгалә просто мине сыный гына. Шушы авырту аркылы. Аллаһ Тәгалә теләсә терелермен дип, Өметләнергә кирәк. Чөнки бу без оҗмахта яшәмибез, без дөньяда яшибез. Шулай бер хәзрәт сөйли, миңа жалоба бирәләр, нишләп бу дөньяда яшәргә шулай авыр? Мин әйтәм, сез бит оҗмахта яшисезме или дөньядамы дип сорыйм, сорау бирәм ди. Мәсәлән, әгәр дә син берәр заводка эшкә урнашсан, һәм анда тавыш чыга, теге э, станокларның тавышы чыга. Син инде шикаять белдерә белдерә алмыйсың начальникка, чөнки бу завод. Но әгәр дә син санаторийга эләксән, анда шундый ук тавыш чыкса, ул вакытта син шикаять әйтә аласың, нишләп монда тавыш чыга ди, чөнки бу санаторий. Шулай ук без оҗмахта түгел, оҗмахта булсаң, син Аллаһка шикаять әйтер идең, нишләп монда начар дип. Юк, без сынау дөньясында яшәп, шуны аңларга кирәк. Бу дөньяда рәхәтлек тә була, авырлык та була. Бәхет тә була, авырлык та да килә, төрле хәлләр була. Шул өчен нинди генә халәт булмасын, син Аллаһ белән риза булырга тиеш. Аллаһ белән риза булсаң, Аллаһ Тәгалә синең белән дә риза була дигән. Аннары алар дәвам итеп әйтәбез. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фа ин закрани фи нафси, закартуху фи нафси." Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә ул мине ди искә төшерсә ди, эчтән ди, мин үземнең кылымны ди, эчтән искә төшермен ди. Ана әгәр дә ул ва ин закрани фи малаин, закартуху фи малаин хайрин минхум. Но әгәр дә ул мине җәмгыятьтә искә төшерсә, мин аны хәерлерәк җәмгыятьтә искә төшермен ди. Ягъни фәрештәләр каршында мин аны искә төшермен ди. Ягъни җәмгыятьтә Аллаһ Тәгалә искә төшерү ничек була? Мәсәлән, син кешегә динне анатасың, Аллаһ турында әйтәсең, бисмилләне әйтергә өйрәтәсең, син кешеләр арасында вагаз сөйлисең, гыйлем бирәсең. Син Аллаһ Тәгаләне искә төшердең җәмгыятьтә. Аллаһ Тәгалә әйтә, мин дә аны җәмгыятьтә, ягъни фәрештәләр каршында искә төшерермен, ди. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ва ин тақарраба иләя би ширбин". Әгәр дә минем колым миңа якынайса, кул чугы, кул кул учымны, ягъни кул менә кечкенә генә якынайса ди. Тақаррабту иләйхи зираган, мин аңа терсәккә хәтле якынаермын ди. Әгәр дә ул миңа терсәккә хәтле якынайса ди. Миңа сажинга хәтле якынаермын, ди. Ва ин әтәни ямши, әгәр дә ул миңа тәпиләп килсә, ди. Әтәйтуху харвалатан, миңа йөгереп килермен, ди. Ягъни кем дә кем Аллаһ Тәгалә каршы килә икән, тәпиләп килә, Аллаһ та йөгереп килә. Йөгереп килсә, чып килә икән. Ягъни бер адым ясана Аллаһ Тәгаләгә каршысына. Килде мәчеткә намазга, җомгага. Аллаһ Тәгалә сиңа йөгереп килә. Мәчеткә килеп, биш вакыт намазга бастың. Йөгереп килде Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә синең каршыңа очып килә. Аллаһ Тәгаләнең ярдәме килә постоянно сиңа. Үлеп киткәннән соң кабердә сиңа рәхәт булачак. Кыямәт көндә газап булмаячак, оҗмахка керәчәксең. Менә шундый хадис Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хадисын моны китерде. Бу кудси хадис Аллаһ Тәгалә әйтте. Өченчесе яхшы өмет һәм ныклык диндә Аллаһтан дога сорау. Без намаз укыйбыз. Өмет булырга тиеш. Я Рабб, Алла, минем намазымны кабул ит. Өметләнәбез үлгәннән соң оҗмахка керүенә. Әгәр дә намаз укып өметләнмәсәң оҗмахка керүенә, син намазны тиз генә ташлаячаксың, намаз укый алмаячаксың. Өметсез намазны укып булмый. Без намазны укыйбыз, өметләнеп Аллаһка, Аллаһ Тәгалә безгә әҗерләрен теге дөньяда бирәчәген дип. Ураза тотып булмый өметсез. Өметләнәбез, Аллаһ Тәгалә безгә әҗерен бирер дип. Кешеләргә изгелек кылабыз, өметсез изгелек кылып булмый. Аллаһ Тәгаләдән әҗерне өмет итәбез. Аллаһ Тәгалә безгә теге дөньяда әҗерен бирәчәк. Андара дога кыл, я мукаллибал кулуби, сәбит кальби галя диник. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм еш шушы доганы кылган. Я калибларны үзгәртүче, минем калибымны диндә нык тот. Калиб дигән сүз күңел. Я күңелләрне үзгәртүче, күңелемне ди Аллаһ Тәгаләдән дога сорый. Диннән нык тот. Менә хотя бы арабча белмәсәк тә, без татарча Аллаһтан дога сорый алабыз. Я Раббым Аллаһ, син күңелләрне үзгәртүче, минем күңелемне диндә нык тот дип дога сорарга кирәк еш. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хәтта аны сәҗдәдә дә сораган. Карагыз, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи Аллаһ Тәгалә аңар уже дөньяда ук оҗмахны вәгъдә итте. Шуңа карамастан диннән чыгам дип курыкты. И Аллаһ Тәгаләдән еш дога сорады. Я мукаллиб кулуби, сәбит кальби аля диник. Я калибларны үзгәртүче, минем калибымны диннән нык тот дип. Хәдистә килә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, дөреслектә безнең калиблар, безнең күңелләребез Аллаһ Тәгаләнең ди ике бармак арасында. Аллаһ Тәгалә шушы күңелне ничек борырга тели, шулай бора ди. Ягъни кешенең күңеле Аллаһның кулында икән, Аллаһның ике бармак арасында. Мәсәлән, кеше килде мәчеткә намазга. Ираз дине ташады. Аллаһ Тәгалә аны кире якка борды. Әмма Аллаһ Тәгалә кешегә начарлык теләми, кеше начарлык үзе үзенә тели. Ягъни кеше үзе диннән чыгара теләде икән, Аллаһ Тәгалә да аны чыгарды диннән, бүтән керми. Алла сакласын, аннан да начаррак нәрсә юк. Син дингә кердең, диннән чыгып киттең, аннан да начаррак нәрсә юк. Чөнки үлгәннән соң син кабердә син тамукка керәсен, иҗмакка керә алмыйсың, әгәр дә син Аллаһ Тәгаләнең динендә булмасаң. Аннары дүртенчесе фарызларны үтәү һәм нәфилләрне үтәү. Ягъни биш вакыт намаз кылырга кушты икән, биш вакыт намаз белән без динне ныклыйбыз. Сөннәт укыйбыз, динне тагын да ныклыйбыз. Тагын нәфил намазлар бар, тагын да ныклыйбыз. Менә галимнәр әйтәләр, бар, бар граница. Монда көферлек, монда иман. Син биш вакыт намазга бастың, фарызны үтисең, син граница ягында үтисең, барасың. Сөннәтне эшләдең, границадан ерагайттың, ерагайдың, көферлек границасыннан инде. Нәфилләр укыдың, уразалар тота башладың, хаҗ кылдың, син границадан ерагайдың, тагын көферлек границасыннан инде. Ә постепенно сөннәтне ташладың, фарызны ташладың, син границада якынайдың көферлек границасына. Все, уже көферлеккә кит, кереп киттең дигән сүз. Ә көферлеккә кереп китсәң, син шумакка керә алмыйсың дигән сүз теге дөньяда. Аннары дүртенчесе, бишенчесе Коръән буенча уйлау, фикерләү. Әфәлә тәдәббаруна Коръән Аллаһ Тәгалә әйтә, Коръән турында фикерләмиләрме, уйламыйлармы ди. Вәләү кана мин гинди гайри ләйхи ләвәҗәду фихи ихтилафан кәтира. Әгәр дә ул Коръән Аллаһ Тәгаләдән булмаса ди, Коръән ул Коръәндә бик күп каршылыклар табарлар иде кешеләр ди. Ягъни Коръән безнең Аллаһ Тәгалә бирде, аның бернинди каршылыгы юк. И чыннан да ул Аллаһ Тәгаләнең сүзләре. Аллаһ Тәгаләнең сүзләре булмаса, анда бик күп каршылыклар булыр иде, Аллаһ Тәгалә әйтә. Менә бишенчесе Коръән буенча фикерләү, уйлау. Аннары дөнья турында уйлау дигән фикерләү. Ва фил арди аятул лил мукинина ва фи анфусихим афала тубсирун Аллаһ Тәгалә әйтә, җирдә дә ышанучы акыллы кешеләр өчен галәмәтләр бар ди. Дәхи үзегезнең төзелешендә дә галәмәтләр бар. Әйә шуларны күрмисезмени ди. Аллаһ Тәгалә куша тирә-юнь карарга. Карагыз җиргә, ди, карагыз күккә, ди, неужели үләмиләр алар, ди, кем моны барлыкка китерде, ди, үзеннән үзе барлыкка килде, что ли, или аны ясаучы бармы, ди. Үзегезгә карагыз, үзегезнең агзаларга карагыз, ди. Һәрбер агза кешенең үз урында. Аяк үз урында, күз урыз үз урында. Күзләр безнең аста түгел бит, өстә. Аны кем безнең барлыкка китерде? Аллаһ та барлыкка китерде. Шундый матур рәвештә, шундый хикмәтле рәвештә безне Аллаһ та барлыкка китерде. Шуның өчен динне ныклар өчен кирәк менә шушы тирә-юнь карарга. Күккә карарга, йолдызларга карарга, үзебезгә карарга, что үзебез без үзеннән барлыкка килмәдек, безне Аллаһ Тәгалә барлыкка китерде шундый матур рәвештә. Аннары гыйлем алу. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә, "Ярфагиллаху ләзина аману минкум вәләзина утул гыйлма дараҗат." Аллаһ Тәгалә иман китергән кешеләрнең һәм гыйлем ияләренең ди дәрәҗәләрен күтәрә ди. Әгәр дә без гыйлем алсак, безнең инде Аллаһ Тәгалә дәрәҗәне дә күтәрер, иншаллаһ. И безнең диндә дә нык булырбыз. Менә практика күрсәтә, кем гыйлем алырга йөри, монда укырга, аларның диннәре көчле. Кем гыйлем алмый, аларның диннәре загыйф. Ни, ни сәбәпле көчләнде? Гыйлем артлы сәбәпле. Аллаһ турында мәгълүмат алып, гыйлем алып. Ә кем мәчеткә йөрми, Аллаһ турында белми, аларның диннәре бик загыйф. Хәтта диндә дә булмаска мөмкин. Субханaka ва бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ва дуа. Инна Аллаха ва малайкатуху юсаллуна аля набийи. Я әйюхаллазина аману саллю алейхи ва саллиму таслима. Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад би'адади ма салли ва сам. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد ما قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء المرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم الخلفاء الراشدين أمراء المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات منزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزدكم واستغفروه يغفر لكم. ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وأعز وأجل وأعظم وأتم وأكبر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة.